Сәлем дуслар, Казан кайный подкастының 6-нчы чыгарылышы башланып китә. Мин һәм Радиф бүген һәм бездә кунакта Нурбек Батулла. Кайна Казан, кайна Казан, кайна Казан, кайна Казан. Биюче, Нурбек Робертович. биюче, иҗатчы, Тагын санды. Дурак. Ж хәрефләре кергән сүзләр һәм башка. Һәм башка. Җүләр андалас. Әйе. Бу атна ниһаять Радиф безнең миллион Дугалар кабул булды. йыдыгалар кабул булды. Курбан шалдыгыз мәлле. Әйе, миллион безнең хәбәр. Мгм. Һәм иң беренчесеннән башлыйбыз. Монда Нурбек, син дә кушыласың да яңалыкларны обсуждаеш безнең белән. Яра. Шуны аша ачабыз сине. Мен сезгә бию итеп күрсәтәм. Нишләп бию? Рәхәт, киләсе яңалык. Һәм безнең беренче яңалык ничектер Радиф, без бик каты бәйләндек эстрада темасына. Һәм эстрада үзе дә гел яңалыклар чыгарып бара. Әйе, бу узган атнаны Марат Гараев үзенең һәм кызы Дина Гараевның шоу-бизнестан тулысынча китүен әйтте. Бәлки кешеләр, әйе, бәлки Нурбек кебек күп кеше шулай сорар, ләкин менә мин аларга эшләгән кеше. Супер. Ләкин мин Көлеп бетерсен, хәзер белерсең. һәм мин бу син аңлата менә Барс медианы тотып торган, анда 20 елдан артык тотып торган кешеләр бу. Кем? Марат Гараев? Марат Гараев Барсмедианың Татар директоры. җыры, ниләр, менә бөтен эстрада, менә бу 800 җырчы, Менә фактически сезгә аның килмәгән астыннан булсам, Янда бик кызык, демәк, Белмәсен. нәрсә без белдек, демәк, гомумән ул бердән бер хуҗа түгел икән. Анда тагын ике башкорт кешесе теге акцияларны бүттеләр. Мин аңламыйча, кеше әйтә инде анда типа хәзер вакытта кизлә инде, мәсәлән, Барсмедиа азрак акча җыя башлады инде. Кеше әйтә инде, бездә стагнация эстрадада, без нәрсәне тукталдык, үзенең биеклектә и всё. И видимо анда әйтәләр инде, әйдәгез ничектер үзгәртик. И бәлки алар теге сүз каршы чыктылар да инде. Шунда тогда мин китәм дип. Вот минемчә булмаса инде, мин моны 20 ел буе күтәреп йөрдем менә бу җырларны, Сез эмас. кая идегез? Әйдәгез сез, мин сезгә бүләк иттем, мен сезгә и китә ул. Һәм кеше мәсәлән шок ката инде. Чиктер менә бу дөрес әйткәндә, бераз Мин шундый уйлыйм, сәер. әйе, бизнес ул күпкә ябыграк, теге иҗтимагый оешмаларга караганда, иҗатчыларга караганда, шуңа күрә без аңлый алмыйбыз анда нинди конфликт булып барлыкка килгән, ләкин соңгы арада менә мин Марат абыйны аралашкан арада милли-җанлы кеше итеп белә идем инде. Ул шундый теге чынлап нитә иде. Татарча үз гаиләсендә алып бара ул, теге шундый фейковый татар түгел. Һәм аның күп эшләрне дине алып бара башлаган иде. Һәм миңа сәер тоелды Марат абыйның китүе түгел, Динәнең китүе, чөнки аның ниндидер планнары бар иде. Ул ничектер татар радиосына үзгәрешләр кертеп, теге арт-директорлар ниләрне билгеләп шулай башлаганнар иде. Ну ярый, хәерлесе, мин шуны гына әйтә алам, Барс Медиа ул соңгы арада бит контент чыгармый. Алар бит Промо-площадка. әйе, ничектер менә мәсәлән Нурбек йолдыз буласы килә. Һәм ул килә аларга әйтә, мин йолдыз буласым килә, анда 15 мең түли. Һәм аның теге берәр җырын анда радиода. Ягъни син алар просто үзенең көчләрен кулланалар инде. Теге үзләре чыгармыйлар, үзләре яздырмыйлар. Ягъни всё это шейдә, кана типа сиңа менә сиңа телевидение, менә сиңа радио һәм фәлән. Баста кебек түгел инде как бы анда. Менә сәр кызык, рәсмәсә миңа кызык бу яктан. Менә ничек ул татар җыры узачаклардан бу елны. Анда бит, ул татар җыры шундый бер гаилә кебек инде, барысы берсен яраталар анда, хөрмәт итәләр, президент килә инде. Һәм шундый бер зур, шундый бер. Бу сезонда китү бик модага кирип китте минемчә. Тәбрис Ярулла китте анда. Нурбек Батулла. Инде трендлар бүген китү бар. Китергә җыена диләр. Әйе, дөнья үзгәрә, кызык. Син кемгә моны әйтәсең? Бәлки кемдер тагын кулак салыр. Бәлки син киләсе елы китәрсең. Нәрсәдән? Син. Нәрсәдән? Әйе. Менә шундый незначительный. Җәмәгатьчелек өчен. Ләкин татар җыры ничек узачагы билгеле, ул әйтте, алар алдан уйлап куйганнар, анда татар җырының юбилее, һәм юбилейга алар анда топовый җырчыларны гына чыгаралар. Һәм димәк аларның инде планнары корылган була, димәк шундый кискен китү булган инде. Димәк икенче яңалык тоже бик әллә ни кызык түгел.
Чөнки Сен вообще мастер теге подачи. Құлақ басылған бит инде теге word skills була. Ага. Һәм мин аларның сайтларын ачтым, татарча язганнар бөтен әйберне. Ага. Әфәриннәр һәм шуңа күрә мин ни шул хөрмәттән аны әйтеп китәсем бу. Әйтергә Ол теләдем. скилл стандартлары негізінде һөнәри сталык буенча узачак дөнья Чемпионаты. Казанда 63 ил һәм төбәктән Килгән. килгән 5-6 компетенция буенча ярышачак яшь профессионалларны җыячак. Рәдиф 5-6 түгел 56. 5-6 җырсан. Башкалары шундый Димәк, ул хәвәскәрләр. 22-27 август узачак. Һәм мин монда нәрсә кызык әйбер күрдем, име? Board skills ул бит инде беләсез, күз алдына китерәсезме сез икәү? ПТУ, Һөнәрчеләрнең Һөнәрчеләрнең фестивале. Ну, мәсәлән анда. ну там токерлар белмим. Түзүчеләр, Бәдрәф ясаучыларында. Ну, ярышы Куючы да- ясаучы түгел. сантехниклар ярышы. Куючы. Ну, мәсәлән, килә дә анда бирәләр, мәйдан булып бирәләр дә, шунда кирпич салалар. Кем тизрәк, кем тигезрәк. Һәм безнең бит инде шундый идея белән яшибез, типа бөтен глобаль темаларга татар темасын кертеп җибәрү белән. Ага. Һәм киресенчә татарчаны шундый глобал кызык итеп язарга. Көтү. Кем узаграк. Татарча word skills, локальный шундый нинди булыр иде. Мин шабой. Мин беләм җегетләр, менә җыр һәм бию ансамблендә берничә биюче егет, алар буш вакытларында кирпич салып шулай акча эшлиләр. Шуңа күрә алар бии салып, бөтен дөньяны таң калдыралар. Юк, бура мәсәлән. Бурау. Молодым сезнең логиканы. Көтү, бурау. Татар теле бу. Таныш бул. Синонимнар сүзлеге. Һәм безнең ничектер печән базары каядыр анда ниндидер кәгазьләрдә язылган менә шул мәдәни программага кергән Кергән дип. икән. Әйе, бөтен кешене чакырабыз 17-18 август көнне Нурбаксиндә кил. Дәрдмәндән вакытым булса. Әйе, һәм безнең Бик шул заманча мәдәнияттән туйсам, әйе, монда уртача заманча мәдәният бар да. попсовыйлар шундый, яме? Кызыклы. Һәм шушы арада зөя утравында Зия утырында. нәрсә әзерли дип уйлыйсыз? Тегеләр. Димәк, анда әзерлиләр артель. Ул театраль Театр фестиваль. лаборатория булачак. Лаборатория. Һәм бу юлы алар һәр елны алар төрлечә форматлар булып чыганнар. Бу юлы инде алар кинорежиссерлар куялар спектакльләр дип. Һәм безнең инде һәр бит Татарстан кияве. Кияве. Тимур Бекмаметов эскиз куя һәм Жизни. Татарстан жизни. О, мощно. Так, Тимур Бекмаметовның Инстаграмына кіріп жизни дип язып чыга кирәк. Безне 2 билет Булайга кирәк, бик кирәк. Һәм спектакльне куя Хуҗа Насретдин буенча. Һәм аның ишәге турында. Я беләсезме, мен укыдым. Беренчедән да Хуҗа Насретдин турында, ну, аңлашыла инде. Татарстанда куярга кирәк спектакль. Нәрсә турында? Хуҗа Насретдин турында куй. Типа, яра инде без Хуҗа Насретдин ничәмә тапкыр куелган инде, яра сине там бер тапкыр куй. Идris Заниев аның спектакль пьеса язды инде. Аны уйныйларында командир Эмиль Талипов белән Искәндәр Хайруллин. Һәм мин белүемчә алар типа килделәр спектакльне укырга инде читкә. Һәм икесендә татарча акцент. Спектакль русча. Вот нидә бер проблема булган. Ну, Мен кызык. син белмәдең что ли, что вот татарча актерлар булгач инде күбрәк татарча акцент белән сөйли инде. Менимчә менә ул бик кызык күзәтергә булачак. Жизни шаккатканмыни. Фильмче шокат Юк, кандыры. туктале, бу бит нормаль хәл. Киресенчә бу бит инде ни. Бу бит шәп киресенчә шундый йөземе. Аның сюжеты да кызык. Димәк, ул ишәкне шәхси итеп күрсәткән. Типа менә Хуҗа Насретдинга тиң. Ул һәм шундый ук тегәни. Ди сәяхәт буенча. Что йөриләр теге Зия буенча инде, утрау буенча, инде кич белән, төнлә, уңамшанда. Һәм сөйләрендә ул булачак. 50 кеше өчен генә анда алар чыгардылар регистрацияга теге. Сылтаманы 2 минутта ябылды. Вау. 50 кеше, мен аңламадым, 50 кеше карыяны и нинди аны нәтиҗәдә, ну, нәрсә. То есть мен аңламча кирәк. Мен генә аңлыйс килә инде лабораториялар, гомумән, мәсәлән, алар никадәр файдасы бар аларның. Ну, соңгы вакытта үзенә сорый башладым, менә кыскача. Сез җыелдыгыз, бик теге зур артистлар, сезнең булай да инде теге дәрәҗәгә зур, әйме, Эмиль Талип булай да уйный белә инде, Искәндәр Халилның әйтәсе дә юк. Әйме, сез Мөхәммәдов белән Әсәдер җыйдыгыз 5 көндә, 50 кеше аны карады. Яңа тәҗрибә. Ну, кем өчен? Бөтен кеше өчен. Мин менә болай аңлыйм. Гомумән лабораторияның максатын. Әйтик менә 50 кеше килә, әйме, шул 50 кешенең 49-ы театр белән бәйле. Дип күз алдына китерсәк,
менә шундый артхаусный бер тәҗрибәдән инде ниндидер күбрәк теге популяр юнәлештә эшли торган режиссер үзенә яңа ниндидер идеялар алып, аның үзенең Бәлкем бу зур файдасы Бикмәмбетов өчен булачак. Юк, Бикмәмбетов өчен түгел, гомумән сәнгать ул теге актер буларак. подвальный сәнгатьтән башка зур сәнгать яши алмый. Менә миңа калса, безнең зур сәнгатьнең проблемасы шунда. Чөнки аның теге энергия алырлык подвальный сәнгате әз. Underground зур күп булырга тиеш. Чөнки менә бүтән башта авангардный, андеграундный булып күренгән әйберләр, аннан соң популярный авангард бит тегениләрне, границаларны җәя. Ва, менә булай да эшләп була, прям врывается, кеше читтән карый, ой, бу ниндидер радикаль сәнгать. Mesela uzgan yarını siyede mesela o neydi Lisovski ol kişinin avantgard rejissör onda ol aktörlerini koydu da песокка шумдырайды суға. А Бекмамбетов футигес, ну, начну да зор режиссер, ол блокбастер төшүшө киши. То есть ничего не мене немше зур файда мында Бекмамбетов, чөнки ул бер качан да андый әйберләр ясамагандыр. Ул бит мен беренчедән ул кинорежиссер, ул күптән инде ул театрда бик аз эшләгән мишектән бар инде. Һәм димәк ул аннан яңа тәҗрибә. Мин күп бәлким mesela аннарысын ниндер бер mesela без башкача күрбез аны эшләү рәвеше үзгәрде дип. Ну, Радиф, мин уйлыйм бу бөтен кешегә файдага, ә мин менә оештыручы буларак карасам, Бекмәмбетовны мондый эшкә тарту, ул бу фестиваль өчен зур пиар. Һәм минемчә, кай вакыт аны кулланырга кирәк. Жизни була торып инде аны, шалтыратып сорамаска бит инде бу инде җинаять практически. Казакстаннан ирек алып киләлде. Һәм без беләбез, Нурбек, сез дә әзерлисез спектакль? Алла бирсен. Әле бер мәлне тынып торды. Чөнки сез булдыгыз Мексикада. Сөйләп китәде бер-ике сүз белән. Без Мексикада Заманча бию фестивалендә булдык. Россиядән без генә булдык вәкилләр. Без анда Әлиф спектаклен күрсәттек. Безгә Мексика бик ошады. Шәхсән миңа бик нык ошады. Ул шундый бераз хаотичный, теге безнең илгә ошаган шул яктан. Тәртипсезрәк. Анда теге кануннарны да теге бик шартлыгына ничә әйтергә үтиләр анда таксист кызылга чыгып китә ала. Анда хәтта бездә дә алай эшләмиләр инде хәзер бу вакытта. Яки анда таксига 5 кеше утырып була, ансы әлбәттә файдалы. Әйтик, мәсәлән, анасын без Америкада булдык. Америкада андый әйбер булу мөмкин түгел инде. Алар бик нык үтиләр кануннарны. Ә Мексика ул теге безгә ничектер якынрак. Һәм шуңа күрә ниндидер энергия бар кебек тоелды миңа анда кешеләрдә. Вот бик ярдәмчел, анда безнең берничә проблема чыкты анда юлда. Костюмнар барып җитмәде бер кызның, җырчының Ләйсәннең. Барабан барып җитмәде Алмазның. Анда Римда югалып калган багажлар арасында инде. Әле һаман алар кайтмады. Инде без йөреп кайттык сәяхәттән. Миңа калса фулап тапты. Без мистер мексиканнар сезгә караганнар да, типа, ничего себе, урыслар шушындый менә. Һәм нигә алар типа гарәп графикасы турында нәрсәдер күрсәтә? Бәлки шулай дип уйлаганнар. Ну, башта бит анда сүз башы бар. Без башка биючеләрдән айырмалы буларак, Мексикада да ул сүзне әйтергә булдык. Тем более безнең композитор Эльмир Низамов испанча камил сөйләшә. Шуңа күрә ул әле, ну, бик шундый матур итеп, анда испанча сөйләп бирде аларга татарларның кем икән турында, әле мексиканский күлмәк сатып алган, мексиканский күлмәк киеп чыкты. Аларның йөрәген 3 секунд эчендә яулап алды. Шуңа күрә мин аннан соң инде тамаша залында бик нык элемтә сиздем. Алар аңлап карап утыралар иде. Теге ниндидер гомумән ниндидер контемпорари түгел. Менә аннан соң килеп әйтүчеләр дә булды. Менә шушы контемпорари фестивальдә сез аерылып тордыгыз, чөнки сез үзегезгә мөһим булган темага турында сөйләдегез. Теге сәнгать өчен сәнгать түгел, ниндидер бер фикер өчен. Шуңа күрә бик күп кеше өчен бик мөһим булды. Димәк, Дәртмән була, хәзер инде билетлар сатып алып буламы анда ничек? Билетлар сатып алып була. Кая була? Безнең Инстаграмның анда биосында бар сылтама, Әлиф Татарда. Ул булачак
Заманча сәнгать галереясында. Заманча галереяда, сәнгать да. галереясында рахмат Радиф. Башымда ГСИ тарафы. ГСИ айтсам була. Мында ярым була. Ярым. ГСИ да була. Мында даже урысча айтсам була. ГСИ да була. Субтитрлар эшлибез, наверное. 19 августта. 19 августта. Сәгать Аха. 7-дәме? Демәк, бу душанбе була. Душанбе көне, Ну, пешәннән соң киләбез автопатияга инде сез. Бу яңа юнәлеш, яңаша эшләп карыйбыз. Теге бүтән спойлерларны әйтеп тормыйм, ләкин кызыклы булырга тиеш. Мәсәлән, вокалчы булачак Рөстәм Еваев, ул контртенор тавыш, ул бик сирәк, мен җир шарында бик югары тавыш. Элек менә урта гасырларда кастратлар булганмы? Шундый тавышка тиң. Ул әлбәттә кастрат түгел, инде хәер ул андай бер юк. Ләкин ул табигый шундый нәрсә? Каян беләсең? Дип уйлыйм. Ну, һәр хәлдә ул кануный түгел. Ну, бездә кануннарны шартлы үтиләр инде, әлбәттә. Вот. Аңлашылды. Демәк, шул тавыш һәм сез бу да хиря пластический театр дип аталамы? Ну, шулай дип пластика атасаң белән да бәйле. була, пластика белән бәйле булачак, Без заманча биюдә шундый тема бар, үзеңне шикләү. Һәрбер биюче, һәрбер хореограф төрле шикләр уйлап таба, үзенә үзе. Дәүләт куйган шикләр түгел, рәссам, әдип үзенә үзе шикләр таба. Без менә шундый шик уйлап таптык, мин бер урыннан кузгалмаячакмын. Бу юлы бер урында гына булачак, пространствоны эзләүдән без шикләдек үзебезне. Тагын. Дәрдемән, ул безнең кумир булырга тиеш. Ну, безнең кумир инде ул эшебезнең ансын мин беләм. Һәм безне тыңлый торган 100 кешенең кумиридер инде ул әлбәттә. Алай булай берәр. Була такой документ плакатын. Татуировкаңны бар. Мин шуны беләм. Убып куя. Уеп куя күкрәгендәге. Чөнки ул матур, акыллы һәм бай булган. Һәм үлгән. Кызганыч иртә үлгән. Ну, ярар. Или башка чорда яшәгән. Кстати, олигархлар турында. Киләсе. Ул олигарх булган. Революцияга хәтле. Ну, олигарх ул әзрәк теге дәүләт белән бәйле кешеләр турында әйтәләр инде. Бу просто бай булган инде. Үзе ниткән аларында. Алтын. 25 алтын базы булган. Шуның 7-се империядә иң алтынга бай булган. Татар алтыны. Монда Тукай ул заманда, нәкъ шул заманда бер редакциядә 40 сумга эшләгән аена. Ул бик яхшы хезмәт хакы дип саналган. Дәрдемәннең редакциясендә 120 сум алган эшчеләр. Үйләре ашау әле аның өстеннән булган. Бушы. Һәм бизнес онлайн на пути Аллаха. Дип атаган үзенең мәкаләсен. Топ-100 влиятельных мусульман России. Составил список ключевых персон, на которых ориентируются 20-миллионные умы нашей страны. Һәм нәрсәсе сәйер. Демәк, беренче унлыкта, беренче урында Равил Гайнетдин, мөфти буларак инде. Демәк, рәсми печать сугылган. Икенче урында актер белемле. Кстати, Бекмаметов жизньне игътибар ит. Икенче урында Бекмаметовмы? Юк. Беренче 5 кеше менә шундый сәясәтчеләр дип әйтергә. Минтимер Шаймиев, Рөстәм Миңнеханов, Рамзан Кадыров, араларында Хабиб Нурмагомедов. Икенче өлешендә монда бар ниләр? Олигархлар, төзүчеләр, демәк Алишер Усманов, Марат Хуснуллин, Мәскәүдә төзелеш өчен җаваплы иң югары должностьта. Татар кешесе Марат Хуснуллин бездә министр булган. Һәм 10-нчы гына Шамил Аляутдинов. Демәк, ул яшьләр арасында шундай авторитетлар. Монда безнең дуслар да бар. Списокның иң ахырында да азагында ниләр башлана. Теге интеллектуаллар, журналистлар, Саитов бар 95-нче урында, һәм Ринат Беккин мәсәлән 100-нче урында замыкающий. Ну, менә шундый сәйер исемлек төзелгәннәр. Момент сен, ничегендә у меня топ влиятельных мусульман булгач, демәк, кеше үзен мусульман дип позиционирование ясый бит, әйме. Сездә кем арасында, мәсәлән, Миңнеханов мусульман дип саный бу мәгънәсе. Анда хәтта Ради Хабиров бар анда. Минтимер Шәрипович та бар. Минтимер Шәрипович та бар анда. Рөстәм Нургалиев позиционер. Ул все-таки мәчетләрдә, бәйрәмнәрдә барлыкка килә. Ради Хабиров бар анда.
Ради Хабиров мен білуімше ғаятта бүтін тегі президентлар бара мәшітке, ну сен мәселен башқұртардың башлау болғаш, Шешняның башлау болғаш, сен нешекте болса да сен ярты халқын мұсылман өзін саны. Сен кересін, нешектер болса да дұға оқисың да қаласың, нормально да, бәйтін бір қашанда. Меніңше мына бүтін өзгерешлер тегі нешекінде суреті болды қашан мына Бұлғарда мен тұрам тегі мәшіттейін де тегі. Негізінде енді мешат. Именно онда Миханов онда һәм Шәймиев айтам, қашан башта келеді, мәселен 76 жылда Шәймиевке, мына ол мұнда намаз оқыр еді. Яңғыр астында отырып, тегіз. Сен нәрсеге алып барасың? Ради Хабиров бармаған. Ради Хабиров бармаған. Бармаған. Омен хәтта анда ничектер бик теге дұрфа айтып, ну, құтлыйм сезне дип инде, яхшы сүзләр дип әйттегез. Вот шундай бер, то есть мында кайда мусулманлык дөресен. Ну, беләсеңме? Яганы кеттеләр анда вот. Юк. Білмеймін, бизнес онлайн ғыммен бик сәйір исемлік ясаған, деме? Ләкин біз бит инде не дейтілік, ең башта интеллектуаллар болсын, бізге тәсір етуші анда, кто производит смыслы, мәғнәләр жетішті. Кім шындай яңа мәғнә сөйлеме, шындай көрігі әтілер едет. Ну, Ради Хабировның бойынша частный случай мен аны аңлайым, чөнки аның хәзер предвыборный гонка бара. И білесің, предвыборный гонка уақытында анда пиарщиклар ұры біте уже. Бүтін жерде. Бүтін кішіге. Бүтін жерде. Әдәк, біздің мұсылманлар бар. Мұсылман түріне керек, қатын қызлар бар, айарай. Тағын біздің кейлар, бейлар бар. Так, тоқтап тұрсынар әлеге. Беш кіші. Опасно. Башқалар. Мәселен шылай. Ну, бәлкі сен оңайсын, бұл шылай өктігі, бұны ізі дебіндеймі. Ну, мен жетмейін сен, мұсылман кіші ол тігі, мен Mesela бизнесмен һәм мусульман кеше. Шамил Абдинов беренчедән ул менә аның шундый вазифасы, ул шундый яңа мәгънә кертә бу мусульманлыкка, төрле темаларга сөйләшә, шам күп кеше ничек тә аның ара бу бик куркыныч әйбер түгел, без хәзерге заманда яшибез. Төрле сорауларга бирергә була, һәм һәрбер бергә җавап табып була китапта дип инде. Менә шуңа күрә mesela мин Шамил Марат Хуснуллин. Вот Марат Хуснуллин нинди нәрсә вообще? Ул төзүче буларак, димәк ул һәр районда мәчет төзүсә. Юк, төзегәндер ул. Анда ничәме мәчет бар сонда? Син беләсең, безнең татарларда шундый тема бар, дитләр. Әгәр дә синең керемең 100 миллионнан артып киткән икән, син мәчет төзергә тиеш. Беләйдегезме шуны? Монда айса һәрбер тайша бизнесменны кертергә кирәк. Һәр авылда өчәр мәчет төзегән кешеләрне. Ну, ярар, бу исемлек сезгә кызык булмады. Без китап турында әйткәнчә. Менә мин шуны әзерләмәйем. Вахит Имамовны беләсеңме син? Вахит Имамов. Тарихи романнар язучы шундый. Редактор бит. Мәдәни җомганың баш редактор, баш мөхәррире. Ул шундый не инде? Сексист. Мин шулай истәп калган, чөнки аның ниндидер теге хатын-кыз башы белән анда теге Гүзәл Яхинга бик каты бәрелгән икән. Ну, булай бик милли җанлы шундый зур китаплар, романнар яза. Аның кулдан кулга йөри торган китабы бар иде, ул шундый брошюра кебек дип әйтсәк тә була инде. Ул шундый калын түгел, шундый мягкий переплет дип әйтәләр мәле. Запрятанная история татар дип атап. Һәм ул 91 елда чыккан, 28 ел узган. Шуннан бирле. Шуннан соң рус теленә тәрҗемә ителеп, 94 елда чыккан. Димәк, 5 елдан соң име? Моңа инде 25 ел, почти юбилей. Һәм хәзерге вакытта ябык режимда иң кызыгы, югары судта, Верховный судта, димәк, моны судка биргәннәр. Ого. Әйтәләр, бу китап, значит, монда не экстремистский, имештер. Димәк, ул укыйсы килә башлады сразу. Шуны әйтәм, ул бит провоцирует. Вот мен шул турында фикер туды. Тиражлар азая. Һәм нәрсәләргә бәйләнәләр. Ctrl-F. Димәк, русский иге сүзен эзлибез. Бармы шундый сүз? Иге. Шведская иге бар. Пригород бар, Григорий бар. Тукта, шведский иге дигән сүз. Шведская иге бар. Тагын шведская иге булган икән. Шведская иге. Ну, иге ул бит игелек сүзеннән без теге юл әйткән. Шуңа күрә нормально теге. Шведлар килгән теге. Рәткә керткән. Шведский гаилә. Әйе. Шведский иге булай. Күрүм монда мин белмим. Юк, русский игеме? Юк, русскийсы юк. Алдыйсыз егетләр. Русский карательный отряд сүзе. Вот карательный отряд бардыр инде. Монда каратели, карательные войска, Күпме анда царские каратели бик күп инде, короче. Ярар. Колонизаторы, ну,
Ладно, Тагын сен- нинди сүзләр? Шведский колонизация. насильственная христианизация. О, бу бит булмаган хәл. Нурбеккә башына кидерәм. Менә шундый Движение. шундый сүзләр аркасында, димәк, һәм бик кызык, теге Ну беренче кара, ни өчендер ябык. беренчедән ябык, икенчедән кемдер гариза язды. Менә минемчә бу китап экстремистский дип инде. Һәм шул кадәр көче җиткәндер, бәлки үсте булган ярдәмчеләре белән, әйме, кайда карагыз мәхкәмәдә. Икенче бер ул китап ничәмә ел бар, күп кеше аны болай да укыган. Ул интернетта бар. Интернетта булгач инде берничә тыйп булмый инде. Бар ите китап. Бар ите списоклар теге. Бу фильмнар запрещены в России. Мен там запрещено. Ничек мен контактта карыйм соң алайса. Эта книга запрещена. Мен там ничек запрещена ли мен хар укып утырам. Аны реклама кебек куллана. Реклама итеп кулланасың. Минемчә, ну мәсәлән 2000 бер. Мәсәлән, бәлки бу китапны чыгарга кирәк тиз генә. Менә бу 5 көндә бөтен кеше сатып алсын, һәм укып алсын дип инде. Беренче әйбер. Хәтта интернетка җибәргән дә теге литраска. Бу беләсезме ничек бу әйбер атала? Бу атала Барбара Стрейзен не кагыйдәсеме инде шундый. Типа менә нәрсә турындадыр теге судка бирсәләрме, яисә анда чыгарса кеше теге үзе интернеткамы ничектер анда әйтеп, ул сразу теге аклана башласа, сразу теге цепная реакция китә дә, киресенчә теге. Мәсәлән, Барбара Стрейзен ялгышмасам, анда ниндидер журналист нәрсәдер әйткән аның турында. И ул шуны судка биргән. И типа моның турында беркем дә белмәгән анда. Ул журналистны укыган анда 100 мең кеше мәсәлән. А ул әйткәннән соң анда миллионнар кеше уже укыган ул мәкаләне. Монда ни, бәлки бу шундый пиар ход вакытта белән. Ну, Белмим, вакытта күз алдына китерсәм, андый пиар ход ясагандыр дип уйлыйм. Инде җавап итеп, мәсәлән, теге 3 богатыря мультсериалына бирергә кирәк. Шундый кандай рожа. Менә минем кызым үсә, Набоков. Гумбер. Ничек инде? Мәнсез. Гуман ул бит- ничек карый ул? Гуман нәрсәгәдер каршы бер гаризалар язып нәрсә инде белмим, аламыш. Әле бер көнне Толстойга да гариза язганнар иде. Каренинаны кире язсындар дип. Бездәме? Бездә Казанда пропаганда суицида. Анда Каренин? Әйе. Бездә Чыннан. Әйе. вокзаллар бар. Поезда йөри. Кеше укыр да ташланыр. Стәгым. Карагыз әле, ничектер шундый тренд. Димәк, гариза түгел инде бу хатлар, шундый кляузалар Әйе, язу әйе. эпохасы башланды. Шулай бит? Әйе. Сизәсезме шундый замана? Короче, кем иренми? Һәм иң мөһиме, минемчә монда дәүләткә шундый месседж кирәк. Ни өчен дәүләт аларны менә җиддигә кабул итеп, аларны укый һәм аларга ниндидер реакция күрсәтә. Бу бит наоборот провоцирует, понимаешь, кешеләргә бер-берсенә теге шакырга. Ну, инде. Ну, кеше хатны яза да, кеше килә, менә хат, димәк, реакция бар. Күршеңнән Син куркырсың. кемгәдер язды аны бик зур кешегә, а ул зур кешеләргә алар бит бөтен әйберне карап йөрми. Вот хат килде, реакция бар диге. И Да. пришел снизу сигнал. Әйе. Это сигнал. Һәм бюрократик Җавап бирергә машина кирәк. аны Әйе. нитә эшкәртә башлый, карый башлый. Әйе. Монда бөтен өмет шул нигә инде судка гына вакытта быга уңышлар телибез Әйе. ул. Яхшы адвокат. Әйе, җиңеп чыксын анда, чөнки күпме була инде менә шулай теге заявлениелар, ниләр язып, кая элек булган әйберләрне казып чыгарып, ниндидер сүзләргә бәйләнеп, чөнки бер хәл ул 90-нчы елларда язылган әйбер име. Ну әйдәгез алыйк хәзер Шекспирны. Юк, әйдәгез Карамзинга каршы язык. Шекспир анда белмим, кемнәргә шотландецларга каршы анда дип. Тарантино яңа фильмына теге Әйе. Мексиканец турында сөйдә, кытайлар турында Әйе, сөйдә. расизм Без әйтәбез, дип анда. әйе, нинди шәп режиссер дип әйтәбез. Ул бит вакытына да карап шулай язылган бит инде. Хәзер мәсәлән теге ниндидер сүзләр хәзер без кабул итмибез мәсәлән. Шулай бит, имә теге резко кабул итәбез. Мәсәлән теге шул ук феминитивлар анда сексизм бар име, теге хатын-кыз турында элек теге Голливуд фильмнарында күрсәтәләр анда хатын-кызларны гел яңагына сукканнар тип ошамаса сүзе. Шундый подборка бар. Анда 20 минут эчендә хатын-кыз нәрсәдер ошамаган сүз әйтә, нигә? Ир кешегә. Ир кешегә иртүнгә шул берне хәзер күз алдына китереп булмый бит инде. Ну, теге фильмнарны запрещать итеп булмый бит инде хәзерге ниләр белән. Син что-то бик начар мисал сайладың. Ну, мин специально теге. Нормальный мисал. Кликбейт. Әйе, нормальный мисал, әйе. Кликбейт бәйе. То есть элекеге әйберләр белән аны ничектер нитеп булмый. Ну,
өлчәп булмый. Нурбек әйтте, менә аның дәрдемәндә үзенә шик куйды, әйме? Әгәр дә син үзеңә шик монда шик куйгансың, ул файдага. Димәк, син аны ничектер ул син ничекме? Әгәр дә кеше башында шик куйды, менә мин бу китапны яратмыйм, миңа бу ошамый, аларның әйткән сүзләре, димәк, аның үзенең теге үзен бәясе бик түбән. Димәк, ул нидер китап булса да, аңа шуnkadar теге зыян китерә башына. Чөнки каратель булсын, син башкача уйласаң, яшә, ул башка китап яз, тогда. Син башка китап яза алмасаң, сиңа бөтен кешең хатка җитмәс. Анладым, самооценка заниженный ул. Кешелегең күрсәтә. Әгәр дә кеше мәсәлән җавап итеп, яңа сәт тудырса әйтеп, миңа бу мәсәлән спектакль ошамый, мин яңарак яхшыны куям. Протест аны илһамландыра. Илһамландыра. Бу бик шәп, чөнки менә кеше тулабыз. Һәм кеше сайлый ала, әйме? Чөнки кеше ахмак түгел. А син чиктер башкача, типа син беләсеңме, теге кеше син кылыч белән чыга, син пистолетны чыгарасың да атасың ана. Чөнки мин алам, пистолетым бар дип. Синдә кылыч белән сугыш алайсың. Ну, дөресен әйткәндә, сүзгә каршы сүз булырга тиеш. Шулай бит инде китапка каршы китап булырга тиеш. Яисән дә, белмим, рецензия. Ну, әдәбиятның урыны хөкемдә залларында түгел инде. Суд залларында түгел. Китапханәләрдә. Килешәсеңме? Мин сез әйткәндә белән тулысынча килешәм. Нурбек, ну шуның белән безнең подкаст тәмамлыйбыз. Соңыннан гына әйт әле, син Лос-Анджелеста да булдың бит, Мексикадан соң. Анда нишләп йөрдең? Лос-Анджелеста анда булды балет Beyond Borders дигән бию конкурсы, бию ярышы. Шиксезлек модада Америкада да. Һәм без анда Әлфия Абзалова фонды белән фондыннан берничә кеше белән бергә бардык. Конкурста җиңүче җырчылар. Элемтә барлыкка килде, аңламадым. Әлфия Абзалова белән. Ну без күршеләр идек. Ничек Әлфия Абзалова? Лос-Анджелес белән. Чөнки Лос-Анджелестан түгел инде алар, Монтанадан, оештыручылар үзләре Монтанадан, анда балет мәктәбе бар. Шул балет мәктәбе килгән иде Казанга бер ел элек. Хәтерләсәгез, без американец белән бер батл да ясаган идек. Интернетта аның видеосы бар. Музыкасына. Анда Ислам Әлфия апаның музыкасын ремикс ясаган иде. Менә шундый элемтә, чөнки Әлфия апаның кызы Әлфия апа берникадәр вакыттан да Америкада яшәгән, ялгышмасам шунда, ниндидер элемтәләре калгандыр дип уйлыйм. Менә. Ул нәрсә булды гомумән, фестиваль? Ул конкурс булды, бию конкурсы. Һәм менә минем өчен ул бик файдалы булды. Американецларның сәнгатьне күз алдына китерү бераз гына Россияны гына ошаган. Мәсәлән, Европа алга киткән, бию, заманча биюне алар бик примитив күз алдына китерә. Бездә Россиядагы кебек. Мин хәзер Американы гаеп итмим, бездәге кебек дип әйтәм. Мәсәлән, Европа алга киткән булса, Россия артта калган, Америкада бик алга китмәгәндер. Бәлки Лос-Анджелеста ул шулай. Юктыр дип уйлыйм, юктыр. Миңа калса ул гомумән Америкада теге күбрәк сәнгать турында түгелдер, күбрәк шоу турында. Алар шоуларны яхшы ясыйлар дип уйлыйм. Чөнки Бродвейдагы ул спектакльләрдә, мюзиклларда ул минем зәвыкыма туры килми, мәсәлән. Никадәр сыйфатлы, никадәр шикарный булса да, ул барыбер шоу. Барыбер теге күп итеп сатыла торган шундый кассовый әйберләр алар барсы да. Һәм конкурста да ул бик нык шагылды. Теге ниндидер мин бик иҗади яки стандарт булмаган подходлар күрмәдем, кызганыч ки. Мин жюри әгъзасы да булдым әле анда. Шә. Нигә көләсең? Мин үзем дә көлдем. Ну, Лос-Анджелеска барырга тырышырга кирәк. Бөтенләй башка планета кебек. Шаймы? Бөтенләй башка. Илдә саталармы? Киндер саталар, киндер анда рөхсәт ителгән. Россия паспорты белән. Анда фермерлар үстерәләр, төрле фермерлар, гаилә фермалары. Гафур дип син теге катнашмагач безгә кызык булган темага кирип киттек. Ярый. Теге мөселманнар списогына кайтык. Димәк, шушының белән безнең тәмам. Шушы белән тамамларга кирәк. Көтеп калабыз. Димәк, шундый сезнең чаралар марафоны булачак. Печән базарыннан соң төялешеп барабыз Дәрдмәндә. Шунда күрешербез барыгыз белән. Сау булыгыз. Ура. Сау булыгыз. Кайна Казан, кайна Казан, кайна Казан, кайна Казан.